Сәлам кызлар, егетләр, әтиләр, әниләр, әбиләр, бабайлар, ширкиләр һәм аюлар. Җәй айлары килеп тә җитте, дуслар. Кайберәүләр су кыйну сезонын ачып җибәргәннәр. Суда йөзү сезоны ачылды. Татилга чыгып, матайда йөри башлаганнар. Эш булмаганлыктан атынгычта атына башлаганнар. Җәй көннәрен сабан туйларсыз күз алдына китереп булмый. Бүтән дөньяда сабан туйлар уза, хәтта Америка Кушма Штатларында. Сезнең өчен безнең махсус репортаж. Мин Айрат. Айрат, без тыңлыйбыз сезне. Эрик, excuse me, тазаша җиңелрәк булат. Бу паркның исеме ничек? Rustic Canyon. О, Rustic Canyon. I have, черт знает уже на каком разговаривать. В итоге, без монда Rustic Canyon паркында сабан туен үткәрәбез Лос-Анджелес шәһәрендә. Мин Айрат. Соң булса да уң булсын дип без 24-нче чыгарылышны әзерләдек. Китте. Рәсезме, бүген безнең видеоларның төрле. Каралы Фәрхәт, бийси килә. Әйдә киттек Мунчага. Мунчага? Әйе, беләсезме, дуслар, хәзерге яшьләр Мунчада бии икән. Бу егет биегәндә тиз генә ял итеп алырга да өлгерә икән. Әлбәттә, видеоның кызыгы алды әле. Эй, малай, лаукан еламай. Яры әле авыл бәдрәфендә биемәгән. Ләкин бер ни булмагандай бу җегет биюен дәвам итә. Әти-әниләре кайтышка Мунчадан бер ни дә калмый буга инде. Татар эстрадасында күбесе фонограммага җырлый. Менә бу егеттә шулар рәтеннән. Сандугач булыйм динә, сарлыгач булыйм динә, сандугачлар бултында, булыйм динә. Бу ичмасам авызын ачып кына тормый, үзе дә җырлый. Фәрхәт, видеоның хикмәте җырлауда түгел. Алга таба кар. Татар эстрадасының кайбер җырчыларын тыңлаганда, иткә әверелмичә булмый буга инде. Дуслар, безнең табигатыбыз мөшкел хәлдә. Орманнарыбызны кырып барабыз, күлләребез пычрак, суларыбыз пычрак, анда балыклар yüzмей, күлләребезне пычратып торабыз, нәфис. Анасын без гомумән ничек безнең балаларыбыз анда яшәргә тиеш. Шуңа күрә рак беләме? Тынычлан. Мә, эче бал. Я. Дуслар, Фәрхәт әле генә тылсымлы эчемлек ичте. Хәзер ул 10 елга яшәрәчәк. Здравствуйте. Сейчас я нахожусь на Булаке. И обратите внимание, в каком состоянии здесь вода. Видите, здесь мусор, здесь какие-то бутылки, здесь, просто вода состоится в экологически страшной ситуации. Если бы такое достоинство было бы в других странах, то здесь бы плавали бы форели, была бы чисто кристальная вода. А сейчас мы посмотрим парк Эрмитаж и посмотрим, в каком состоянии сейчас находится в Казани парки. Афәрин сәхифәсе. Бүген безнең кунакта Илхан Садри исемле кеше. Ул бүгенге көндә Америка Кушма Штатларында, Сан-Франциско шәһәрендә яши. Әти-әниләре Кытайда, Япониядә туып үскәннәр. Ләкин шулай да ул татар телен белә, татар тарихын белә. Ягъни, үрнәк алыгыз. Афәрин сәхифәсендә карагыз. Канаданың Монреаль шәһәрендә туган,
Американың Калифорния штатында үскән татар егете. Yok, min Canadian Türkiye, biz min Tatar. Kardeşim Türkiye'deydi, Türk, yok Türkiye. Annem Kutay'da tuğan Chinese. Yok, Kutay Türkiye. Etim Japonya'daydım, yok. Biz Japon Türk, Tatarlar biz, Tatarlar. So bir katı kiledir şu Tatar. Eyde Tatarca söyleriz. Minna biraz kısık çünkü başka kişilerin de Tatarca anlamıyorlar. Sinemine. Benim annem bilen Tibet yaparsak biz onda bir siz Tatarca söylersek biz de biraz secret sizler biz Sivriyalar biz başkanlar načar sinemi bizim biraz special bizim bir gekitiradır şu dilini hem biz kuvvetlik bir adı hem şu şeyde biz hem kultura biz onda biraz bir yolu bir palta gibi kıyasın rahat durasın yüzünü bilem yüzünün tarihini bilem yüzünün dilini bilem bir şart bulan bir kat yaratam şuna. Dostlar, 24-nji çıgarılış tamam. Biz bir yıl sizge çıgarılışlar çıgarıp, türlü bonuslar yasap, azmaz teneffüs alırga bulduk hele. Bizning birinchi sezon deb aytsak bo'lib tamamlanıp kile. İyi. Siz kaygırmagız. Biz hali ko'rishirmiz sizning bilan. Kelajakda balkim şu ravishda balkim yangi formatda, yangi o'zgarishlar bilan Balkim yangi bino bo'lar bizning, balkim bu ilgish bo'lmas. Şu teneffüs vaqtında sizge türlü bonus videolar çıkarırız. Şuna göre siz kaygırmagız. O'zingizning tilaklaringizni farhat.ru saytına mana sizga sildama. shunda kirib o'zingizning tilaklaringizni yoza olasiz. Taqdimlaringizni, fikrlaringizni yangi format bo'yicha. Balkim sizningcha bizning topshirig'imizga narsalar yetib bitmaydir. Shu o'zgarishlar kiritilgan taqdimlaringiz bo'lsa, butun tilaklaringizni saytga yozingiz. Rahmat do'stlar sizga. Sog' bo'linglar.